Дәвам итәбез. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен Николино станциясендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Айбулатов Арслан Зиятдин улы каршылый. Шушы күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Нәзирә Вилдановна, кызлары Әлфия кияве Илдус, Дания кияве Рамил, Нурия кияве Усман, Мәрьям кияве Усман, оныклары Усман, Мәдинә, Мәрьям, Үмәр, Диния, Камил, Али һәм Алия кода-кодагыйлары котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Безнең газиз кешебез 60 ел элек гаиләдә 4нче бала булып, Зур Ширкли авылында дөньяга аваз салган. 1984 елны газиз әниебезне гомерлеккә яр итеп, алар матур гаилә коралар. Һәм менә 37 ел инде бер-берсенә терәк булып, безгә олы үрнәк булып яшәп киләләр. Шушы тату гаиләдә алар безне 4 кызларын тәрбияләп үстерделәр. Бүген әткәебез синең юбилей көнендә гаиләдә туган көн бүләге булып туган, яраткан оныгың Алиның да туган көне. Аңа да 3 яшь тула. Икеләтә бәйрәмне без көтеп алдык. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур туган көнең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы, гаиләң нык таянычың булсын. Мин сине бик нык яратам. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр. Чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем, син бар акыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Матур балаларым өчен, тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп инде байтак еллар үткәнбез. 2 балабызны да үстереп, гомер көзләренә җиткәнбез. Шабып йөри татлы аныкалар, әби, бабай диеп индәшә. Шулай әле әкрен генә безне картлык иле алга бит дәшә. Адәм баласында билгеле булганча 2 фәрештә бар дип саныйлар. Беренчесе аның әни булса, икенчесе әти инде. Менә әти дигән фәрештәгә бу тормышта игътибар икенче чиратта гына кала. Аларга багышлап сирәгрәк шигырьләр һәм җырлар языла, аларны нишләптер көчле затлардан саныйлар. Тирәнрәк уйлап карасак, әти бит ул әни белән бер рәттән төннәрен йокламыйча, көндезен кайгыда, борчуда баласы өчен үткәрүче кеше. Менә безнең әтиебез дә шын гаилә башлыгы, ярата белгән тормыш иптәше һәм матур тәрбия бирә алган олы хәрефтән әти. Өстәвенә җанын да кызганмаган, яраткан бабакайда. Әтиебез гомер буе җиң сызганып хезмәт итте. Аның белән бергә эшләгән райондашлар бары тик мактап, сыкланып һәм горурланып кына әти хакында сөйлиләр. Без балалары өчен бар затны булдырырга тырышкан әти әкренләп олыгайды. Гомерләр көзенә кергән әткәебезне бүген туган көне белән котларга булдык. Түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәт укыйбыз аңа. Якыныбыз, әтиебез, бабакайыбыз. Рөхсәт ит сине чын күңелдән матур туган көнең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмагың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Алиебыз, котлавыбызның дәвамында сиңа да, балакай, иң якты теләкләрне җиткерәбез. Шундый ук акыллы, саулыклы бала булып үз кадерлебез. Барыбызга да олы шатлык, зур таяныч һәм горурлык булса идең. Без сиңа карап күзләр генә бер үк тимәсен дип яратабыз. Батыр егет булып үсеп, Алиебыз җитәрсең. Бала чакның мизгеленнән бик тиз үтеп китәрсең. Туган көндә теләгебез саулыклы гомер булсын. Көн сайын бар тормышыңда муҗизаларга тулсын. Барыбыз да яратабыз, сине үбеп калабыз. Бүләк итеп бәйрәмеңә матур җыр да салабыз. Хөрмәтле Арслан Зиятдинович, бар изге теләкләрдә чынга ашсын. Якыннарыгыз бүләк итеп җырда сайлаганнар, аны бергәләп тыңлыйк әле.
Yollarga çeşlerime kırrav düşken deyip Üpkelemeli yıllarga Iyi bizning üzegi sineti Oyle bizning yüregi sineti Bari bizning diregi sineti Yazmışı biz bülegi sineti İyi bizning üzegi sineti Oyle bizning yüregi sineti Bari bizning diregi sineti Yazmışı biz bülegi sineti Şayan babaylarının in şayanı Eybet babaylarının eybettir Bullek bulsun eli bu jırыбыз Onuklarının siyina rahmeti İyi bizning üzegi sineti Oyle bizning yüregi sineti Bari bizning diregi sineti Yazmışı biz bülegi sineti İyi bizning üzegi sineti Oyle bizning yüregi sineti Bari bizning diregi sineti Yazmışı biz bülegi sineti Bari bizning diregi sineti Yazmışı biz bülegi sineti